Күршеләрнең бакчасында көлү, шаяру, шатлык. Тәмле ис килә борынга, күрше кыздыра шашлык. Күп тә үтми мунчалары төтен пышкыра башлый, Габделвәли җырлый-җырлый мунчасына су ташый. Сый да бар бүген, хөрмәт тә, юк бары сагыш кына. Кушыла кошлар тавышы гашыйклар тавышына. Шампан шәрәпләре шартлый җиңү салюты сыман, сөю җыры ишетелә хәтта бокал чыңыннан. Уйлап ятам. Хәер, уйламасам да беләм. Күрше бүген бакчасына сөяркә алып килгән. 2 көннән Габделвәли бакчага килде тагын. Мунчадан төтен чыкмады, бик такыр булды табын. Көлү дә юк, шаяру да, сукрану яуды телдән. Аңлыйсыздыр, күрше бүген хатыны белән килгән.